Xudayga rahmet sizden bilen şuşunda uçraştırgan için. Barımızga da. Bunda tanış kişiler Allah'a şükür var. Akirin kortayabız şunsa. Bizden bu arkadaşlar yaşlar köbeysini de. Çünkü hazırki zamanda bizden Rusya degen dünyanın en yavuz imperiyası özünün en yavuz zamanına kelip жетті. Hazırki zamanda öyle takdim bunda kelgende de kayber ittişler men şöyle dep aytırım, bulay dep aytırım dep aytып menga özlerinin шығыш жасарга деген тәкъдимләрен күрсәттеләр. Мен карап тордым да чынлап та аны хәзер bütünübüz de әйтергә хаклы, bütünübüz de әйтергә телибез шундый сүзне. Чөнки Татарстанның хәзер татар дигән bütün татарлыгыннан татардан азат, татардан юк итәргә тырышалар. Bütün мәктәпләрне ябып бетерделәр. Хәзер газетләрне ябып бетереп киләләр. Радио безнең извини гафойтас ул теге такмак оясына әйләндерделәр. Анда бер акыллы сүз әйтерлекне бер нәрсә радио телевидение калдырмадылар. Татарлык юк ул. Ул такмак оясы гына булып калды анда. Инде хәзер язучыларны да барып җиттеләр. Ну язучылар нишләсеннәр? Татарның мәктәбе булмагач, аны укучы булмагач нәрсәгә язарга, яза алмыйлар. Хәзер яшьләр арасыннан илгәре ел сайын яшь язучылар килеп чыгадыр. Хәзер 5-10 елга теге бер-ике язучы, шагыйрь килеп чыга, аны да ничек басарга белмиләр. Шундый заманда яшәйбез туганнар. Шуңа күрә менә сез инде үзегез һәркем үзенчә ничек булдыра ала, шулай көрәшеп, үзебезнең милләтне сакларга кирәк. Ул безне бетергә тырышуларны әнә 3 ел илгәре ябып чыккан, татар иҗтимагый үзәген бетерәчәкбез дип, Раис Сөләйманов дигән звезда повозы бастырып чыгарды аны. Менә башта Зәки Зәйнуллин белән Нури Әхмәтнең пенсиясен тартып алабыз диләр. Минең пенсиямны тартып алдылар да инде дәсең. Зәки Зәйнуллинның пенсиясын ала алмадылар. Зәки Зәйнуллин беренчеләр китеп кутылды. Но китеп кутылса да ала алмыйлар, чөнки ул һәрбер кешенең пенсиясын ала алмыйлар. Беренче. Икенче бинаны тартып алабыз диделәр. Бинаны тартып алдылар. Өченчесе аннан соң аларны штрафлар белән буып үтерәбез диләр. Ярый, хәзерге Путинның соңгы 5-6 ай эчендә генә штрафлар турында, митинглар турында, пикетлар турында, милләт арасында гомумән Россиянең конституциясы бозылуы турында сүзне ачып әйткән кешегә бөтенесен ябарга да, утыртырга да, штраф белән утыртырга, бетерергә гомумән буарга гына дип ясасы калды. Бөтенесе язылды. Шулай булгач, җегетләр, бирешмәгез. Барыбер һәркем кулыннан килгәнчә, мөмкинчелеге булганча бергәләп эшләргә кирәк. Бездә ниндидер шундый бер курку бар, юк, аны әйтмә. Аны әйтсәң әйбәт булмас. Мин әйтәм, бүген Украинада гражданнар сугышы бармый. Гражданнар сугышы ул ата балага, бала атага атканда гражданнар сугышы була. Бу идет русско-украинская война. Һәм бу сугыш нәрсә күрсәтә? Әлбәттә да украиннар җиңәчәк. Но син әйттең шикелле. Украиннар җиңеп чыгачак. Чөнки тарихның логикасы агышы шундый. Чөнки 1959 елда президент Дуайт Эйзенхауэр президент булган вакытта Америка конгрессы закон о плененных нациях, ягъни әсир ителгән милләтләр турында закон кабул итте. Ул закон нигезендә июльнең һәр 2-нче якшәбесендә Америкада, бигрәк тә Нью-Йорк каласында шушы изелгән халыкларның Америкада яшәгән вак так называемый милләтләрнең демонстрациясе була. Ул документта кем укыган минем теге меморандум татарского народа мировой общественности дигән әсәрне укыган, анда бу хакта әйтелә. Анда урыс басып алган барча милләтләрнең исемнәре китерелә, һәм в том числе татарский народ из Идели Урала дигән фраза бар. Шушы Дуайт Эйзенхауэр законында кабул ителгән законда телгә алынган милләтләрдән азат булып үзенең дәүләтен кайтара алмаган, анда украиннар, казаклар, белоруслар бары сарап китләр, бер татар милләте генә калды, без генә калдык. Үзенең дәүләтен кире кайтармаган. Шуңа күрә мин уйлыйм,
Аллаһы Тәгалә ярдәме белән без әлбәттә без картайганбыз. Әмма ләкин Ходай Тәгалә үзенең тудырасы баласын тудыра һәм аның теленә иман салып аны көрәшкә чакыра. Безнең татар милләтендә әле андый балалар бетмәгән, Аллаһка шөкер. Безгә нәрсә җитми? Безгә җитмәгән нәрсәләр күп. Иң мөһиме безнең татарның хәләлне харам, харамны хәләл итеп Аллаһы Тәгаләдән төшкән шушы җәзалардан азат булу өчен теләк җитми. Без әле булса ни өчен шундый хәлдә яшәгәнлегебезне аңламыйбыз. Без бүген Аллаһ Тәгалә каршына басып, "И Ходай Тәгалә", мен Раифның сүзен дәвам итәм. "И Ходай Тәгалә, без бит үзебезгә хәләл булмаган кишене күрше иттек. Без шуашлар, марилар, утмуртлар һәм башкалар аша урысны сикертеп, казанны биреп үзебезгә күрше иттек. Димәк, без хәләлдән харам ясадык. Урыс бит безнең күрше түгел. Без аны күрше иттек. Без 5 гасыр буе марҗан түшәккә салмыйча үзебезнең урыс белән бергә рәттән ярәшә булсак та, без марҗаны түшәккә салып полковник булдык һәм юкка чыктык. Әгәр дә бүген татар милләте катнаш никахка каршы, "Юк балам, минем рөхсәтем юк" дип бу сагага ятмыйча, татар милләте урыспа катнашудан туктамаячак. Җәмәгать җитте. Әлбәттә, илгә шул кадәр Россия тарихында булмаган антихрист килде. Путин кебек антихрист. Путин кебек шул кадәр, мин әйтәм, җир йөзенең нинди диктаторларын кушсаң да аның янында шу, Сталин моның янында бәләкәй. Бигрәк тә хатын-кызлар, үзебезнең наданлыгыбыз аркасында, укымавыбыз аркасында біз дошманның тегермәненә су куябыз. Без үзебезнең балаларыбызны бармас урынга җибәрәбез. Барыр урынга җибәрмибез. Шуңа күрә идилләрдән аерырга кирәк. Путин китмичә, бу илгә, безнең җиребезгә тынычлык килмәячәк. Ни өчен? Чөнки әгәр менә шулай иҗтимагый, сиясәт, дини проблемаларына сәясәтчеләр, иҗтимагый хәрәкәт вәкилләре җыерырга дип кайда булса биргә хат бирсәң, бина сорасаң, безгә рөхсәт бирмиләр. Әгәр дә кайда булса урамда җыерсаң, судка бирәләр. Ана Наби белә инде, гел судта, гел суд, гел штрафта штраф, миндә шулай, анасы менә Галиша Навида шулай, где-то бер 7-8 кеше соңгы елларда ана Ратавида шулай бер утыра башлара. Шулай итеп, менә Фаузия апа гел теге судта белән йөртәләр безне. Менә Аллаһка шөкер теге шушы ураза гаит бере белән менә шулай җыелышып сөйләшә алдык. Менә бүген менә хәзер тәкъдим булды. Наила Павелдановадан biz bir җыелганбыз икән, бер мәгариф комитет төзеп, әкрен теге шоуда күтәреп җибәрик дим мин менә үзебезнең хәрәкәтне. Анасын уйлап карыйк, соңгы елларда, Армара Вайбер Фаузия Павелдановна күтәрә, соңгы елларда күп кенә мөселманнарны кыйсыту башланды. Менә шушы теге Башкортстанда бер җегет наркотиктагы Фәнзил Мөгаллимов дигән кайта төште, бер фейсбук очраша, икенче фейсбуклар аны җирәт шаштар да 4 ел ярымга тагып та куйдылар. Фәнзил, 4 еллар строгий бай. Менә шундый мөселманнарны төрмәгә утырту, наркотик табу, патроннар, гранаталар табу, аларны гаепләү, аларны мәсхәрәләү нык күбәйде. Бу теге мәгариф кенә булмасын, менә мөселманнар яклауда теге булырга тиеш. Чөнки бөтен система барга тиеш. Уйлап кара, бу да бит хәзер мәктәпне бетерделәр икән, балаларны чукындыруга апарлар дигән сүз инде алар. Ул бит инде аңгыра баланы үзенең тарихын, милләтен, ислам динен белмәгән баланы әллә кая апарып кертергә була.